сәлеметсіз, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында. Плюс 25 жолда тәулік ішінде ауырушылар соны Қозанға қорағанда да көбірек. Битлі һәм перчаткасыз йөрергә ярамый, соклану чараларын қоян сатып алырга. 5000 сум алырга хокуклы гаиләләр соны артты. Бу акча 3 яшькә кадәр балалар тәрбияләүче һәр гаиләгә тиеш. Гаризаны ничек бирергә? Шолыда коронавирус белән авыручылар соны 300-гә якынлаша. Шәһәрдә COVID-19 белән авыруның тагын 25 яңа очрагы теркәлгән. Бу юлы бу сан республика башкаласы белән чагыштырганда күбрәк. Анда соңгы тәүлек эчендә 24 очрак ачыкланды. Татарстанда барлыгы 61 яңа инфекция очрагы, барысы да авырулар белән элемтәдә торган. Шулай итеп 14 майга Шолыда 287, Татарстанда 1980 зарарлану очрагы теркәлгән. Битле һәм перчаткадан башка керү тыела. Татарстан министрлар кабинетының яңа карары нигезендә 12 майдан республикада җәмәгать урыннарында, ягъни кибетләрдә, җәмәгать транспортында, мәгариф, медицина һәм мәдәният оешмаларында, спорт майданнарында, урамнарда, стадионнарда, скверларда һәм паркларда шәхси саклану чараларын кию мәҗбүри. Теманы Эльвина Андрова дәвам итә. Азык-түлек кибетләренә битлек һәм перчаткадан башка керү тыела. Моны сәүдә нукталары вәкилләре күзәтеп торырга тиеш. Без кибетләр буйлап рейдка иртәнге якта киттек. Кеше күп иде. Шәһәрдәге популяр кибет шелтәрләренең берсендә битлек һәм перчаткаларны клиентларга үзләре тәкъдим итәләр. Бай покупательләрне кертмибез, үзләренеке булмаса, үзебезнең одноразовый перчатки, одноразовый маскаларны бирәбез инде. Абай кермиләр. Кызганычка каршы битлекләрне күрә алмадык. Алар кичтән беткән, яңаларын алып килергә тиешләр дип аңлаттылар. Башка популяр шелтер кибетләрендә без мондый мисал тапмадык. Берәүләрдә битлекләрсез кертмиләр, икенчеләре бу мәсьәләгә игътибар итми. Перчаткалар белән хәл әлегә тагы да катлаулырак. В автобусе, в общественном транспорте, естественно, в маске. То есть, просто вот бывает, перчатки оставляем. Не привыкли еще к перчаткам. Я прихожу, сразу обрабатываю, и так только мою хозяйственным мылом. Татарстан вице-премьер Лейля Фазлеева аңлатканча, перчаткаларның теләсә ниндиен кулланырга мөмкин. Кайбер шәһәрдәшләребез эш перчаткаларын кие. Урамда йөрү рөхсәт ителгәч, балалы гаиләләр ешрак күренә башлады. Алар да шәхси саклану чаралары киергә тиеш. Он маленький, снимает, не хочет одевать. Да, носит спокойно. А сколько лет ребенку? 4,5. Он даже видит, что по телевизору происходит, слышит, она знает. О, коронавирус, когда он закончится, надо надеть. Медицина битлекләре даруханәләрдә февральдә юкка чыккан иде. Бүгенге көндә бу мәсьәлә шишелде дияргә була. Кемдер күп тапкыр кулланыла торган битлекләрне тегәргә өйрәнде, кемдер аларны сатып ала башлады. Кибетләрдә бер тапкыр кулланыла торган битлекле рулоннар тәкъдим итәләр, ләкин перчаткаларны тегеп булмый ди шәһәрдәшләр. Аларга бәяләр арткан. Күп кенә даруханәләрдә перчаткалар бөтенләй беткән. Подорожали, перчаток вообще нет. За 35 рублей купила я одну пару. За пачку рублей 150, наверное, точно. Сейчас они где-то около 300. Они у нас сегодня закончились, завтра ожидается поступление. Они придут, скорее всего, с поставщиком. Федераль монополиягә каршы хезмәтнең республика идарәсендә перчаткага бәяләрне дәүләт билгеләми дип аңлаттылар. Даруханәләрдә бер пар перчатка 10 сум тирәсе тора. Шолыда 23 компания битлек һәм перчаткалар әзерли башлаячак. Татарстанда барлыгы 28 оешма саклагыч чаралар җитештерү белән шөгыльләнә башлаячак. Эльвина Андрова, Валерий Новожилова, Ленар Султанов, яңалыклар. 5000 сум акча алу хокукы булган гаиләләр исемлеге киңәйтелде. Әгәр элек бу акчаларны ана капиталы тиешле кешеләр генә ала алса, хәзер 2017 елның 1 апреленнән 2020 елның 1 гыйнварына кадәр бала тапкан яки уллыкка алган барлык гаиләләр бу акчаны алырга мөмкин. Моннан тыш 3 яшьтән 15 яшькә кадәр балалары булган гаиләләр 1 июньнән бер тапкыр 10 000 сум түләү алырга хокуклы. Бу 2004 елның 11 маеннан 2017 елның 30 июненә кадәр туган балалар. Ягъни 16 яшь агымдагы елның 11 маеннан да иртәрәк түгел, 3 яшь 30 июньнән дә соңга калмыйча тулырга тиеш. Гаризаны Россия дәүләт хезмәтләре порталындагы электрон рәвештә тутырга мөмкин. Аның бланкы сайтның төп битендә урнашкан. Пособие на детей от 3 до 16 лет, пособие на детей до 3 лет. Вот они сразу, они самые популярные сейчас. Поэтому они на первом месте. Их не потеряете, их сразу видите.
Гаризаны тутырганда мәгълүматларның дөреслегенә шул исәптән счет номерларына игътибар итәргә кирәк. Гаризаны кайсы ата-ана тутыра, счет шуның исемендә булырга тиеш. Чаллы Россия пенсия фонды идарәсе башлыгы Эдуард Фаттахов искәртеп узганча, ашыгырга кирәкми. 10 000 сум акча алу өчен гаризаны 1 октябрьгә кадәр тутырырга мөмкин. 12 май көне дәүләт хезмәтләре порталында бер үк вакытка ресурска кергән кешеләр саны күп булу сәбәпле техник проблемалар килеп чыккан. Безнең телекомпанияның кайнар элемтәсенә юллардагы чокырларга зарарланулар килә тора. Нигездә проблема җирле юлларга һәм ишек алларына кагыла ди шәһәрдәшләр. Кайсы урамнарга төзекләндерү кичекмәстән кирәк. Безнең иҗат төркеме махсус рейд үткәрде. Рейдның беренче ноктасы булып 65-нче микрорайон булды. Комплекс яңа, ләкин юллар торышы мактанырлык түгел. Если вот дождь пройдет, тут без подвески сразу останешься, если быстро проедешь. Кто знает, то ладно, а кто не знает, это все же катастрофа. 53-нче һәм 54-нче комплекста да шундый ук хәл. Я, может, наверное, года 2 так никто и не делает. Вот ту сторону делают, а эту нет. Постоянно здесь ездим, вот колеса туда-сюда, уж машину ломаем. Шәһәр башкарма комитетында әлеге мәгълүмат карау һәм карар кабул итү өчен автомобиль юллары предприятиесенә тапшыруын аңлаттылар. Шулай ук 53-54-нче комплекслар безнең Ишегалды республика программасы кысаларында 2022 елда, 65-нче комплекс 2024 елда төзекләндереләчәк. Әмма шәһәрлеләр безнең Ишегалды программасы тормышка ашканчы бу юлларда ничек йөрисез дип борчыла. Без мэрияның матбугат хезмәтенә мөрәҗәгать иттек. Аварийный ямочный ремонт будет проведен на данных участках за счет ПАДа. Полностью же дороги будут отремонтированы в рамках республиканской программы «Наш двор». Шәһәрдәшләргә түземле булырга кала. Лилия Гатинов, Анис Иксанов, яңалыклар. Үз изоляция тамамлануга карамасан, күңел радиосы сөендерүен дәвам итә. Чираттагы тапкыр ул радио тыңлаучылар өчен онлайн концерт әзерләде. Концертта җырчы Артур Салихов чыгыш ясады. Радиошоу онлайн концертлар матур гадәткә әйләнде. Бу юлы күңел радиосы 5-нче тапкыр шундый чара уздыра. Biz türü тавышка, türü кеше белән, türü эмоциялар белән концертлар оештырабыз. Шуңа күрә әлеге онлайн концертлар алар дәвамлы булачак. Миңа калса, алар безнең радио тыңлаучыларыбызның күңелләренә үтеп керәчәкләр. Радио тыңлаучыларны үз чыгышлары белән җырчы Артур Салихов һәм баянчы Виталий Анисимов шатландырды. Бу концертларны сагынган радио тыңлаучылар өчен дә, сәхнәне юксынган иҗат кешеләре өчен дә күңелле вакыйга. Самоизоляциядә без инде өйдә булдык. Үйдә яттык дип әйтергә була, безнең эш булмады. Һәм инде яңа җырлар иҗаттык, клиплар әзерләдек. Күңел радиосы киләчәктә дә онлайн концертлар белән сөендерәчәк. Мин китем сүзсез дәшмичә, син бит үзең шулай теләдең. Киләсе мәгълүмат ураза тотучылар игътибарына 15 май көне сәхәр 1 сәгать 18 минутта тәмам булырга тиеш, авыз ачу 19 сәгать 36 минутта башлана. Ураза тотарга ниятләгән кеше таң атканчыга кадәр ашамый һәм сәхәрсез ураза тота икән, аның уразасы дөрес була. Ләкин савабы азрак ди дин белгечләре. Чөнки Мөхәммәд пәйгамбәр сөннәтенә кергән бер гамәлне эшләмичә калдыра. Казага калган уразаларны Корбан һәм ураза бәйрәмнәреннән башка нинди көнне тотсаң да дөрес санала. Җәй көннәрендә ураза тотырга авыр булса, кыш көннәрендә тоту мөмкин. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Круглосуточный медицинский центр частной скорой помощи одним из первых начал проводить анализ на новую коронавирусную инфекцию на выезде у пациентов, в том числе на предприятиях без отрыва от производства. Автомобиль скорой помощи специально оборудован под забор анализов. Воздух в салоне обеззараживается ультрафиолетовым облучателем. Лаборант работает в защитном костюме, маске со сменными фильтрами, бахилах, 2 парах перчаток. Забор материала проводится стерильным инструментом. После каждого пациента проводится обработка салона дезинфицирующими растворами. Звоните прямо сейчас по телефону 30 00 03. Мы работаем круглосуточно. Количество тестов в день ограничено.